Бар нәрсәне табып була җирдә. Табып була эшне, акчаны. Сатып алып була зур байлыкка. Чит илдәге гүзәл бакчаны. Тик сатылмый җирдә сәламәтлек. Сатып алып булмый гомерне. Кире кайтарып булмый бер югалтсаң, бу дөньяда әти-әнине. Шуңа күрә яшәгәндә дуслар, кадерлик без әти-әниләрне. Алар безгә гомер бүләк иткән. Иң газизләр җирдә түгелме? Бар нәрсәне рәтләп була җирдә. Табыла аның башкасы. Югалтсаң әти-әниләрне. Аларның бит булмый ягасы.